Шығарылышыбызны китап ачтым сәхифәсе белән хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина дәвам итә. Исәнмесез. Яңа китаплар белән сезне мин Ләлә Зәйнуллина таныштырам. Татарстан китап нәшриятендә язучы журналист Әмирхан Муталлаповның «Качаклар» романы басылып чыкты. Ул катлаулы вакыйгаларны чагылдырган басма. Китапта Октябрь инкыйлабыннан соң авыл җирендәге төрле чуалышлар, күмәк хуҗалык торгызудагы каршылыклар, динне юкка чыгару өчен барган тарткалашулар үзенчәлекле итеп бирелә. Алга таба Бөек Ватан сугышы башлану, төп герой Гыйльманның әсир төшүе, аңа хыянәтче исеме тагылу. Геройның язмышы кинәт һәм катгый үзгәрә. Киләчәктә туган җиренә кайту өметен югалтмыйча, вакытлыча ул чит җирдә яшәп кала. Тик бу вакытлыча гомерлеккә сузыла. Китапның мөхәррире Гүзәл Габдуллажанова романның мавыктыргыч сюжеты белән таныштырды. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 елы уңаеннан татар әдәбияты кабат яңа проза әсәрләренә бик байыды. Үлем лагере дип аталган Суслангер лагерына килеп эләгә, ләкин безнең сөендергәне безнең героебыз аннан исән-имин чыга һәм сугышка китә, ләкин сугышта батырлыклар кылырга әллә өлгерми, ул әсирлеккә эләгә. Әлбәттә безнең героебыз һаман газаплар эчендә, әсирлеккә эләгү инде ул, димәк, туган илгә юлның өзелүе дип аңлашыла. Беренче чиратта ул үзенең туган ягында калган хатыны һәм баласы өчен курка. Чөнки әсирлектән кайту белән аны үзен кулга алачаклар һәм инде гаиләсенә көн күрсәтмәячәкләр. Һәм менә шулар турында уйлап, ул Литвага килеп чыга. Ул ничектә Төркиягә чыгу ягын карый башлый. Чөнки Төркиядә инде үзебезнең халык, үзебезнең милләт, үзебезнең дин вәкилләре. Авыр һәм каһәрле елларда Гыйльман язмышына тарыганнар бик күп. Романның исеме «Качаклар» дип аталу әнә шуңа ишарә. Татарстан журналистлар берлеге, Россия язучылар берлеге әгъзасы Венера Якупованың уңышның 24 рецепты китабы яңа гына басмадан төште. Шул уңайдан Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафеда автограф сессия узды. Безнең халыкта каләм тоткан хур булмас дигән гыйбарә бар. Венера Якупова әлеге әйтемне үз тәҗрибәсе белән раслый. Гомерен журналистикага багышлаган фидакарьләрнең берсе ул. Озак еллар Татарстан комсомолы газетасында эшләй. Хәзерге көндә Казанский ведомствоның баш мөхәррире, 6 китап авторы. Бүген укучыга тәкъдим иткән басмасы өлкәннәрнең дә, яшьләрнең дә өстәл китабы булырлык. Китапта тормышта үз урынын тапкан 24 кеше белән әңгәмә бирелә. Алар Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, Рим Маратникова, Лия Загидуллина һәм башка бик күпләр үзләренең уңыш сыры белән уртаклаша. Мин бик шат, минем яңа китап чыкты. Менә бу китапның кирәклеге әйтеп бертергесез. Чөнки китапта менә күрсәтелә кешенең үзенә эченә карау, үз-үзенә. Чөнки бүгенге дөньяны, бүгенге тормышны һәрбер кеше үзеннән үзгәртергә тиеш, үзеннән башлап. Китапны тәкъдим итүгә аның геройларының да килүе укучы арасындагы бәйләнешне тагын да ныгытты. Алар үз тормышларыннан сабак бирә, шул ук вакытта уңышлары сокландыра да. Венера Якупова ул солдат, ул көрәшче. Мин аны бик күп еллар белән без Молодежь Татарстан Комсомольская Татария газетасында бергә эшләгән идек. Һәм ул журналистика өчен көрәшә. Кеше китап укысын өчен көрәшә. Гомер буе менә күпме белән без журналистлар берлегендә дә аның белән андый акцияларны әзерләмәде. Шунысын әйтеп китик, ул күп еллар язды моны. Кичкенә генә ул битләре дә күп түгел кебек име. Менә мисал өчен минем белән интервьюны 10 ел элек алган иде ул. Мин аны бүген бирсәм, икенчерәк бәлки сөйләр идем, кайбер фикерләрне икенчерәк әйтермен бүгенге көн тәҗрибәсеннән чыгып инде. Ул 10 ел алган интервью бүген дә актуаль. Венера ханымны яңа китабы белән котларга хезмәттәшләре, мөхәррирләр, матбугат ветераннары килде. Матбугат көне алдыннан әдәби кафеда узган бу бәйрәм белән журналистика һәм аңа тугры хезмәт итүчеләрнең бәйрәменә әйләнде. Чынлыкта уңыш формуласы 24 кенә түгел, ә ул һәркемнең үзенеке һәм үзгә. Әлегә менә шулар китаплы һәм мәгърифәтле булыйк.